Татар информ 1990 жылдан бері татар һәм рус телләрендә яңалыклар әзерлибез. Компьютер, планшет, смартфонда. Яңалыклар, фикер, күзәтү. Хәерле көннәр, таңга шу. Хәерле көннәр, республикада шундый яңа кызыклы бер проект башланып китте бит инде. Безнең дәүләт киңәшчесе Мөтимеш Шәймиев башланышы белән. Менә шу проект турында сөйләшер өчен сезне чакырдык. Чөнки Мөтимеш Шәрипович бит пирамидада аның 165нче мәктәп базасында башланачагын игълан итте. Менә бу эш сездә ничек башланды? Ни өчен менә сезнең мәктәп сайланды? Менә бу фикер ничек туды? Сез үзегез тәкъдим иттегезме? Сезне күреп алдылармы? Беренчедән, шушы Мөтимеш Шәрипович Шәймиев шушы проектны игълан иткәндә, миндә ике хис туган иде. Беренчедән, бик шатландым, чөнки мин гомерем буе шушы билингваль белем бирү өлкәсендә эшләүче кешеләрдән берседер. Икенчедән, ниндер сагыш һәм моңсу хисләр туды үземдә. Нишләптер инде яңадан шушы мәктәп без түгел икән. Аннары ничектер Худайның ихтыярын белеп бетереп тә булмый. Шушы министерствода узган иде бер зур киңәшмә, шушы рабочий группа төркемне мине дә чакырганнар иде һәм шушы рабочий группа кызларында әйткәннәр иде, сезнең кандидатурагызны менә шушы билингваль мәктәпкә күрәләр дип. Без ни өчен шушы өлкәдә эшлибез икән? Чөнки берничә сәбәбе бар. Беренчедән, менә 165нче мәктәпне мин дөресен әйткәндә 12 елдан артык аны җитәклим һәм шушы мәктәптә эшләгән вакытта без һәр вакытта һәрбер мәктәпнең үз миссиясе була. Безнең мәктәпнең миссиясе русча шул түбәнрәк яңгырый. Ул к ценностям человечества через полилингвизм. Инсаният кыйммәтлелегенә күптеллек аша, димәк. Чөнки чыннан да безнең өчен һәр вакытта тел кешеләр арасында иң зур әһәмияткә ия булган нәрсә итеп без аны күрә идек. Һәм мәктәбебездә иң әүвәл әлбәттә без инглиз телен тирәнтен укытучы мәктәпләрдән, әмма ләкин инглиз теленә генә түгел, иң әүвәл дәүләт телләренә. Әлбәттә рус теленә инде безнең Россия Федерация кысаларына игътибар күп бирелә. Шуңа күрә рус телендә белем бирүче мәктәпләрдән булуыбызга карамастан, без иң әүвәл татар теленә дә игътибарны бик күп бирә идек һәм бирәбез. Һәм гомумән алганда шушы татар җанлы бер мөхитне мәктәптә тудырырга ирешәбез дип уйлыйм. Ни өчен? Чөнки һәрбер бала шушы күп телле җәмгыятьтә яшәгән вакытта бер-берсенә башка милләт вәкилләренә карата ниндидер зур ихтирам хисләрен тоярга тиеш минемчә. Шушы ихтирам хисе ул бары тик иң әүвәл шушы халыкның культурасы һәм тел өйрәнү аша киләдер дип уйлыйм. Шуңа күрә без гомумән алганда рус балаларында да, башка милләт балаларында да татар теленә карата ниндидер зур ихтирам уятырга тырыша идек һәм тырышабыз. Һәм мәктәпкә килүгә сез аны үзегез дә мөгаен күрерсез. Чөнки һәрбер диварда, һәрбер класс почмагында ничек кенә булса, ниндидер булса, татар теленә бәйле мәгълүмат, ягъни халкыбызның бөек шәхесләр хакында төрле нәрсәләр тудырыла. Әлбәттә, гомумән алганда мәктәпнең һәрбер укытучысы мәктәп директорының күз алдына китергән вакытта ул аны мәктәп директорына түгел, иң әүвәл татар халкының бер инсаны, кеше буларак күрергә тиеш. Шуңа күрә мин гадәттә рус баласы булсын да, татар баласы булсын, мин һәр вакытта һәрбер мәктәп баласын татарча сөйләшергә өндим. Һәм гомумән алганда кайчакта мин махсус эшлим, мәсәлән, рус баласы белән максат белән булсын дип татарча сөйләшәм һәм сөйләштерәм. Һәм ул гомумән алганда балалар белән түгел, мин мәктәпкә керүгә һәрбер укытучы белән татарча сөйләшәм. Чөнки алар да
бу директорның теле, аны хөрмәтләргә кирәк дип. Чөнки директор 5 телдә сөйләшсә дә, иң авыл аның йөрәгенә иң якын тел ул татар теледер. Һәм инде менә шушы безнең мәктәбебезне сайлап алгач, мин инде дөресен әйткәндә бик шатландым. Әмма ләкин аның җаваплылыгы шулкадәр зур. Менә шушы октябрь ахырыннан эшли башладык, без бер туктамыйча, баш күтәрмичә эшлибез, чөнки беренче мәктәпнең концепциясен тудырга кирәк. Икенчедән, аны бер бина төзедем дип кенә булмый, аның иң авыл тирән эчтәлеген булдырга кирәк. Менә шушы өлкәләрдә без хәзерге вакытта эшлибез. Аның менә хәзер аласы концепциясенә күчсәк, аның төп үзенчәлекләреннән нидән гыйбарәт булачак? Бу концепцияне төзегәндә башка тәҗрибәләрне өйрәндегезме? Менә шул исәптән Казакстан тәҗрибәсе. Казакстан тәҗрибәсе менә түгел, без баштан менә бу бит полилингвальный комплекс булачак. Димәк, беренчедән монда шуны аңларга кирәк. Һәрбер ата-ананың аның закон вәкиләтчелеге буларак баланың беренчедән хәзерге менә бит без шундыйрак васыятә яшибез. Ул гариза буенча үзенең теге туган телен белдерергә тиеш. Һәм без шушы мөмкинлекне әлбәттә аңа бирәбез. Чөнки безнең полилингвальный комплекс ул 3 бинадан торачак. Беренчедән башлангыч мәктәп. Хәзерге бинабыз иншалла реконструкцияга китәчәк һәм тулаем бер яңа бина булачак. Шул ук Читаев урамында һәм Бичурин урамында безнең бер яңа билингвальный комплекс төзеләчәк. Ул билингвальный комплекс мәктәбендә төп укыту теле рус теле, башка телләр фән буларак үзалына күрәбез без аның һәм комплексыбызның иң кыйммәтле ядкарыбыз булачак ул билингвальный мәктәп. Ул Бондаренко урамында һәм дә шушы инде билингвальный мәктәптә без шушы билингваль мәгърифәтнең бөтен принципларын тормышка ашырырбыз дип уйлыйм. Беренчедән, әлбәттә, билингвальный белем бирү өлкәсендә һәрбер тел ул фән буларак кына түгел, иң әүвәл башка фәннәрне өйрәнү чыганагы буларак күз алдына китерәбез без аны. Димәк, 5нче класстан без шушы башлангыч мәктәпне бетергәннән соң балалар үз траекториясын, белем траекториясын үзләре һәм аларның ата-аналары ярдәмендә әлбәттә билгели алачак. Беренчедән, билингвальный мәктәпкә барам ул һәм билингвальный мәктәпкә. Әлбәттә, без татар җанлы кешеләре буларак мөмкин кадәр билингвальный мәктәпнең иң балаларга привлекательный буларак эшләргә тырышабыз, ясарга тырышабыз. Һәм дә шөбһәсез ясарбыз дип уйлыйм. Һәм дә башлангыч мәктәптән ук һәрбер тел ул башка фәннәрне өйрәнү чыганагы буларак үз алдына китерәбез. Мәсәлән, татар телендә әлбәттә безнең көнкүреш лексиканы булдырырга кирәк. Шуңа күрә табигать белемен татарча укытмасаң, татар теле зәгыйфләнәчәк. Икенчедән, ул мөмкин кадәр хәзерге бит федераль стандартлар белән ничек теге региональный компонентны бирү мөмкинлеген калдырмыйлар кызганычка каршы. Шуңа күрә безнең төп шартыбыз мәктәпнең тулы көн мәктәбе булуы. Шуңа күрә менә шу класстан тыш мөмкин кадәр 1нче класстан 11нче класска кадәр һәрбер баланы рус милләтенә булсымы, татар милләтенә булсымы, Татарстан халыкларының тарихына, иң әввәлендә монда Татарстан халыкларының тарихына дип әйтсәк, ул инде татар халкының тарихы. Икенчедән, художество, мәдәният аны өйрәтергә шөбһәсез кирәк. Ни өчен? Чөнки әгәр дә без татар зыялы баласын тәрбияләү максаты куя икән, безнең педагогик коллективыбыз, без әлбәттә шушы баланы үз мәдәниятеннән, үз музыка сәнгатеннән, үз декоратив сәнгатеннән бер мәхрүм булган инсан буларак күз алдына китерә алмыйбыз. Шуңа күрә ул
шушы милли горурлык хисен булдырыр өчен ул әлбәттә үз милләте өчен ниндидер горур хисләрен кичерергә тиеш. Менә шулай университетның директоры юк, менә кемдер бер туктаусыз Гүзәл Мухиддинова шулай. Юк, давайте лучше давам итик. Аннары шушы халык ара татулыкны булдырыр өчен безнең беренче класстан философия согласия бердәмлек фәлсәфәсе дигән спецкурс булачак. Без аны күз алдына китерәбез. Ни өчен? Ул бик мөһим. Дәрестән тышмы? Дәрестән тыш. Әмма дә ләкин бит безнең Россия мәгариф законы буенча беренче класстан ук дәрестән тыш занятиялар, дәресләр алар мәҗбүри. Һәм аларның саны атнага 10 дәрес. Шуңа күрә менә шушы дәресләр кысаларында без аларны безнең төп максатыбыз аларны менә шушы милли үз аңны булдыру максат юлына юнәлдерү. Һәм без менә шушы мөмкинлекне мөмкин кадәр кулланачакбыз дип уйлыйм. Философия согласия. Аннары мин дә әйтәм, художественная культура Татарстаны, художественный мәдәният, сәнгать дәресләре, тарих дәресләре, Татарстан тарихы дәресләре. Чөнки хәзерге вакытта безнең тарих дәресендә татар бабасы бөтен Россия Федерациясендә булган патшаларны өйрәнә. Әмма дә ләкин Татарстан тарихына аңа билгеләнгән сәгать күләме бары тик 10 сәгать кенә. 10 сәгатьтә Татарстан тарихын белеп булмый, өйрәнеп тә булмый аны. Ә инде үз тарихын белмәгән халык аның киләчәге бармы, юкмы бик икелле. Менә мөмкин кадәр әлбәттә бөтен класстан да шушы көн дәверендә балаларның билингваль мәктәптә ул бер шарт булачак. Менә шушы аралашу теле, ул әлбәттә укытучылар белән аралашу теле, ул татар теле булырга тиеш. Без менә шушы позитив бер тәҗрибәбез бар безнең, уңайлы тәҗрибә. Без һәрбер елны 2шәр тәрбия татар классларын, беренче татар классларын ача идек. Һәм шуннан да менә шу тәрбия классларына мин мәктәп директоры буларак бик зур игътибар бирә идем. Шуннан да анда җан атар, шундый милләт кайгыручан укытучылар эшли. Һәм алар шуннан да менә рус мәктәбенә бит күбәймешрәктә кайсы бала килә? Үз татар милләтеннән читләшкән һәм ата-аналары читләшкән, рәтләп татарча сөйләшә белмәгән баласы килә. Менә шушы балаларны татарча сөйләштерү, аларда татар милли үз аңны булдыру максатын куябыз без шу классларда һәм шундыйрак укытучыларны сайлыйбыз һәм алар әлхәмдүлилләh бик нәтиҗәле итеп эшлиләр. Менә инде хәзер безнең шуңа күрә бит аны бит ул күп мәктәпләрдә бар. Әмма дә ләкин аны формаль рәвештә эшлиләр. Аны формаль рәвештә эшләп булмый. Аны именно теге менә булсын дип эшләргә кирәк. Шуңа күрә менә безнең шушы полингвальный мәктәпне ачу нигезебез дә бар. Менә шушы хәзерге татар тәрбия класслары, алар һәрбер параллельдә бар, алар чыннан да бик матур шундый татар мөхитле класслар, татарча саф итеп балаларны сөйләштерәбез без аны. Һәм иншалла менә шу балаларны без инде шушы полингваль мәктәп корпусында күрәбез дип уйлыйм. Тагын ниндирәк сорауларыбыз бар? Алайса менә бу хәзер предметларны нинди телдә укытуны тагын бераз конкретлаштырып. Димәк, без ничегрәк уйлыйбыз? Без 3нче класстан башлангыч мәктәптә булдыра алсак, алай торса, сәнгатьне, изобразительное искусство, технология, ул инде теге труд балаларның һәм музыка дәресләрен, бәлки музыканы татарчасын калдырырбыз, инглиз телендә алып барырга. Чөнки без шу балаларга тирәнтен дә инглиз телендә белем бирергә тиеш булабыз. Калган классларда, сыйныфларда инде башлангыч мәктәптә татар сыйныфларында мөмкин кадәр дәресләрне татарча укытабыз. Рус сыйныфларында аларның саны 50%-ка 50% булыр дип уйлыйм. Русча укытабыз инде. Инглиз теле беренче класстан тирәнтен рәвештә укытылачак. Без аны хәзерге вакытта атнага 5 сәгать укытабыз. Шуңа күрә балаларның тел белү дәрәҗәсе шактый югары була. 5нче класска күчкәндә инде мин әйткәнемчә балаларның сайлау мөмкинлеге туа. Билингвальный я да полилингвальный мәктәп.
Инде татар теленә карата шундый зур ихтирам тойган балалар, ул татар балаларына түгел, рус балаларына да шундый ихтирам тәрбияләү мөмкинлеге бар дип уйлыйм мин. Без аларны инде полиглония мәктәпкә туплыйбыз. Менә шушы мәктәптә һәрбер теле, татар теле булсын, рус теле булсын, инглиз теле приоритетный мөнәсәбәттә һәрбер тел фән өйрәнү чыганагы буларак булачак. Шулар, мәсәлән, тарих дәресе, җәмгыять белеме. Әлбәттә татарча укытырга кирәк. Ни өчен? Чөнки ул җәмгыять белән бәйле, безнең тарихыбыз белән бәйле бик зур лексика пласты. Аны өйрәнергә кирәк татарча. Икенчедән, мәсәлән, без ничегрәк күз алдына китерәбез? 7нче класстан биология, математика дәресләрен, география дәресләрен, эш фәнне инглиз телендә укытуын күрәбез. Аны хәзерге вакытта шулай Казакстан тәҗрибәсендә дә, мәсәлән, Финляндиядән кайттым мин, анда да шулай ук. Ул дәресләрне ни өчен инглиз телендә укыту уңайлырак? Чөнки дөресен әйткәндә, хәзерге фән теле бәлкем кызганычка каршыдыр инде, ул рус телендә түгел. Чөнки университетта әлбәттә без Россия кысаларында белемне русча алабыз, әмма ләкин фән теле буларак безнең 90%-тан югары бөтен фәнни эзләмәләр, алар барысы да инглиз телендә алып барыла. Һәм диссертация язган кеше ул аңлый, рус телендә бернинди мәкаләне дә бастыруның мәгънәсе юк. Барбер фән теле хәзерге вакытта инглиз теле. Шуңа күрә менә инглиз телендә дә дәресләр укыту булачак. Калган дәресләрне, мәсәлән, физика дәресен, химия дәресен, аны русча укытырга да мөмкинлеге бар. Әмма 7нче класска кадәр шу инглиз телендә укыткан дәресләрне без аларны шулай ук рус, ягъни татар телендә укытачакбыз. Әмма дә ләкин мин үзем инглиз теле белгече буларак анысын бик яхшы аңлыйм. Инглиз теле ул бит бик шундый көчле тел һәм ул дөресен әйткәндә бөтен телләрне бик тизне бетергә мөмкинлеге сәләте бар аны. Шуңа күрә төп кайгыбыз һәм ул шулай дип булачак. Ул әлбәттә инде татар телен мөмкин кадәр күбрәк бөтен яктан менә шу сөйләштерү һәм сөйләшү теле буларак һәм дә укыту телен күз алдына китерәбез. Ул билингваль мәктәптә. Билингваль мәктәптә татар теле укыту теле булмаса да, без аны барыбер тәрбия теле буларак һәм дә рус балаларына һәм башка милләт балаларына аны туган тел кысаларында дәүләт тел итеп буларак укытуыбызны күз алдына китерәбез. Без бәлкем сез 5-1-гә хәтлесез хәзер итәсез. 5-1-гә классын билингваль мәктәптә. Бәлкем сез күргәнсездер, без менә сәлам дәреслек авторлар белән бик матур промо-ролик ясадык. Үзебезнең мәктәптә именно менә шу рус ата-аналарында татар теленә карата карашны үзгәртү максаты белән анда без аны бик матур итеп, аны Facebook'та да бар, ул YouTube'та да бар, аны тапсагыз күрәсез. Мин аны махсус үзем ясаттым, ни өчен? Чөнки рус ата-анасында татар теленә карата уңай нидер караш булырга тиеш. Әлбәттә, дөресен әйткәндә, менә шушы вазгыятьнең гаебе үзебездә дә бар. Инде бит яшенең батырын түгел, без татар телен рус балаларына бөтенләй лингводидактика принципларына нигезләнеп укытмадык. Дөресен әйткәндә, шушы дәресләр кулланып, башка милләт телен өйрәнергә мөмкинме, юкмы дип сорау туа. Һәм мин чит телләр белгече буларак, җавабым минем кыска булыр, әлбәттә юк. Анда ул вакыт әрәм итү. Шуңа күрә дөресен әйткәндә, булган вазгыятьнең ул миңа күңелемә, мин бөтен күңелем каршы килә ул вазгыятькә, теге туган тел мәсьәләсенә. Әмма дә ләкин гаип үзебездә дә бар. Гаип үзебездә дә бар. Әмма дә ләкин шу сәлам дәреслеге хәзерге вакытта лингводидактика принципларына иң туры килүчеләрдән. Шуңа күрә именно безнең төп басым мәктәбездә менә шушы рус балаларына татар телен укыткан очракта шушы дәреслекне куллануга басым ясыйбыз без.
Һәм дә менә әлбәттә хәзер һәрбер мәктәп директоры өчен бик җаваплы период, бик җаваплы чор башлана, чөнки беренче класска ата-аналар гариза яза. Менә иншалла иртәгә минем шундый зур бер установочный җыелыш була инде ата-аналар белән. Һәм әлбәттә мәктәпнең концепциясе турында сөйләгән вакытта мин аларга нәшр роликны да күрсәтәм. Чөнки анда бәхетле рус милләтеннән булган балалар татар телендә рәхәтләнеп сөйләшәләр, үз уңай карашларын белдерәләр. Анда аларның җәмгыятеннән булган шул ук алар бәлкем аларны якын белгән ата-аналар рус милләтеннән бу дәресенең никадәр кызык булуын ачыклыйлар. Анда автор позициясе дә күрсәтелгән. Шуңа күрә ул 2 минутлык, әмма ләкин без бит хәзер теге кулланучы җәмгыятьтә яшибез, һәм кулланучы буларак һәрбер ата-ананың ул кулланган продуктның ниндидер хакында бер мәгълүмат булырга тиеш. Шуңа күрә менә шушы мәгълүматны булдырыр өчен без менә мәктәпнең администрациясе буларак менә шу нәрсәләргә гел игътибар бирәбез. Шуңа күрә инде алар аны никадәр позитив, татар теле башка милләтләр балаларында никадәр зур әһәмияткә ия булганын күрсәләр, алар әлбәттә аны шушы туган тел кысаларында татар дәүләт телен өйрәнүне сайлаячак дип уйлыйм. Һәм шуңа һәм без дөресен генә ул безнең елда кабатлана торган тәҗрибә, һәм шушы бәлкем Тимир Шәриповичның да әйткәнен ишеткәнсездер, шушы безнең мәктәптә чыннан да 85%-тан күбрәк балалар татар телен сайлыйлар. Ни өчен сайлыйлар? Чөнки әмма ләкин татар балаларының саны 30%-тан кимрәк. 1800 бала безнең мәктәбездә укый. Каршыбызда Субханаллаһи татар гимназиясе 5 минуттан эшли. Шуңа күрә мин дөресен әйткәндә мөмкин кадәр татарча сөйләшкән баланы үзем кабул иткән вакытта да шушы гимназиягә күчергән идем, чөнки ул татар мөхитле гимназия. Әмма ләкин безгә килсәләр икән, без дә аларны чын мәгънәсендә татарлаштыру процессы аша уздырабыз. Һәм дә башка милләтләрнең балаларын да шәп итеп татарча өйрәтәбез. Инде 10нчы һәм 11нче классларда гомумән алганда без филология профилен ачабыз. Һәм мин шушы профильне ачкан вакытта һәрбер бала белән сөйләшәм, татар телен өйрәнүен дәвам итүен, чөнки безнең бит ул хәзер федераль закон буенча 9нчы класска гына каралган. Инде 10нчы һәм 11нче класста әгәр дә мөмкинлек булган очракта без аны өйрәнә һәм укыта алабыз. Әмма ләкин инде һәрбер балага мин әйтәм, 10нчы класста да татар телен дәвам итү, өйрәнүен дәвам итәргә кирәк, чөнки алар инде ул сыйныфларда гомумән алганда татар әдәбияты белән танышалар. Шуңа күрә филологический профильне сайлаган вакытта һәрбер бала өчен без аны шарт итеп куябыз, һәм балалар аны һәм ата-аналары аңлый, һәм шуңа күрә татар телен сайлау проценты бездә 10нчы һәм 11нче класста 100%. 100%. Атасына ничә сәгать укыйларсың? 10нчы класста без рус мәктәбе, рус телендә белем бирүче мәктәпләрдән буларак мөмкин кадәр 2 сәгатьне куябыз, аны артыграк укытып булмый ул 10нчы класста. Инде 1нче класстан 9нчы класска без рус балаларына атнага 3 сәгать татар телен укытабыз. Ул тоже мөмкин кадәр зур сәгать күләме. 3 сәгатьне артып булмаганга гаризалар буенча. Әмма ләкин мин бит тагын минем фикерем нәрсәдән гыйбарәт. Шушы гаризаны булдыру өчен ата-анада шушы татар телен өйрәнү теләген булдырыр өчен монда мәктәп администрациясенең роле шактый зур. Һәм әгәр дә ул ихтыяҗ тумый икән, димәк мәктәп администрациясе ул юнәлештә тиешле дәрәҗәдә эшләми. Мин шулай күз алдыма китерәм. Бәлкем ризалашырсың инде. Ризалашам әлбәттә. Һәм укытучылар турында, кадрлар турында сүз килгән, кайчакта без инглиз түгел, хәтта рус һәм татар телендә дә теге үтемле доступный тел белән аңлата торган укытучылар җитеп бетми дип әйтәбез инде кайчак, инглиз телендә балаларга менә дәресне, теманы аңлата алырлык. Менә мин дөресен әйткәндә, безнең мәктәбездә менә шушы бөтен эшләгән чорымда безнең мәктәптә укытучылар ихтыяҗы юк иде. Чөнки бездә бик бердәм коллектив һәм укытучыларны эшләткән вакытта алар белән ниндидер мөнәсәбәтләр төзегән вакытта без бик шундый позитив
һәм уңай карашлы бер мәктәптер. Чөнки менә теге кирәкмәгән вздрючивание нәрсәләр, менә бит коллективларда бар инде ул. Кайчакта менә безнең һәрбер укытучы мәктәпкә теләп бара. Чөнки мәктәп администрациясе өчен ул бик якын һәм кадерле шәхестер. Менә шулай итеп барганда, ул ничектер гомумән алганда балалар белән эшләгәндә дә бик уңай үзе дә ачыла. Шуңа күрә менә текучка дигән, кадровый текучка дигән нәрсә бездә юк. Әлбәттә, мәктәп безнең принципларыбызга туры килмәгән укытучылар да очрый, әмма ләкин без алар белән ничектер бик тыныч аерылышабыз һәм гомумән алганда менә шушы дәверебездә эшләгән вакытта без шушы инглиз телендә укыта алырлык укытучыларны да тупладык. Ничегрәк? Мәсәлән, һәрбер безнең бит Субханалла федераль университет, мәсәлән, биология һәм инглиз теле белгечләрен чыгара. Мәсәлән, математика һәм инглиз теле белгечләрен чыгара. Һәм без, мәсәлән, яшь укытучыларны җыйган вакытта, без баштан аларны практикага алабыз. Икенчедән, заучым, ягъни зауч булсам мин үзем, шушы аларның чыгарылыш дәүләт имтиханында утырабыз. Без аларны никадәр матур имтиханнарын бирүен күз алабыз, күрәбез. Аннары менә безгә охшаган укытучыларны без чакырабыз. Мәсәлән, бездә хәзерге вакытта бик сәләтле яшь биолог һәм инглиз теле белгечләре эшли. Алар биологияны бүген үк хәзерге вакытта түгәрәк кысаларында биологияны, зоологияны инглиз телендә укыта. Мәсәлән, безнең Зилия Шамилина дигән бер яшь талантлы укытучыбыз бар. Аның никадәр шушы дәресен инглиз телендә матур укытканын күргәндә, мин үзем баштан аны кабул иткәндә, мин аның белән бик җитди дип сөйләштем. Аның никадәр инглиз телен белү дәрәҗәсен ачыкларга тырыштым. Аннары инде теге зоология дәреслеген инглиз телендә биреп, аңа аның алдыннан бер шундый бурыч куйдым, шушы дәрес планын язарга. Ул бер атнадан бәлкем бер ничә көннән соң минем яныма килде дә, мин аның план дәресләрен күргәннән соң шушы кызның бик сәләтле кыз булуын инде үземә бер нәтиҗә ясадым. Менә хәзер аның дәресләрен кергән очракта да сөенәм, шатланам. Шундый саф татарча сөйләшүче кызларыбыздан инглиз телендә дәресләр укытырлык укытучыларыбыз бар. Шулай ук математика дәресен укытырлык укытучыларыбыз бар. Әмма ләкин беразна безнең ихтыяҗыбыз булачак, чөнки балаларның саны артып дип уйлыйм. Әмма ләкин монда федераль университетыбыз безнең бик нык эшли, шуңа күрә ниндидер дә проблема булыр дип без аны шиша алырлык проблема булыр дип күрәбез без аны. Һәм билингваль мәктәпкә шушы татар балаларына инглиз телен саф итеп өйрәнү максатыннан мин иншалла ничегрәк дип күз алдыма китерәм аны. Без инглиз телендә сөйләшүче носитель языкларны да чакырырбыз. Ни өчен? Алар бик кирәк. Чөнки алар белән укытучылар аралашкан вакытта да укытучыларның гомуми үз зыялылык дәрәҗәсе арта. Икенчедән, аларның үз телләре камилләшә бара. Икенчедән, ул ниндидер мәктәптә бүтән позитив атмосфера мөхитне тудыра. Һәм, мәсәлән, ул өлкәдә без эшли башладык, һәм аны, мәсәлән, икенче чит тел буларак без бит аны ничегрәк күз алдына китерәбез. Билингваль мәктәптә икенче чит тел буларак төрек, гарәп, Кытай телләренә басым ясарбыз дип уйлыйм. Чөнки укыту программасына хәзерге вакытта ФГОС стандартлары буенча икенче чит теле дә безнең мәҗбүри 5нче класстан буларак. Шуңа күрә без, мәсәлән, бик күп нәрсәләрне, мәсәлән, бик күп кадрларны бушлай да чакырып була. Мәсәлән, испан посольстволары, мәсәлән, испан теле укытучысын чакырсам, алар ел дәвамында үзләре эш хакларын түләр. Бары тик укытучыга яшәү шартларын тудырырга кирәк һәм дә кабул итү мөмкинлеге бар.
Менә шулай дип күз алдыма китерәм мин аны. Сезнең әлеге мәктәптә мәҗбүри программада инглиз телендә дәресләр алып бармы? Бары тик дәрестән тыш. Дәрестән тыш, безнең хәзер мәсәлән ике түгәрәгебез эшли. 7нче класслар өчен. Бу 5нче һәм 7нче класслар өчен. 7нче класслар безнең зоология дәресен инглизчә өйрәнәләр. 5нче һәм 6нчы классларда математика дәресләре бар инглиз телендә. Бүген мәктәптә ничә укытучы шундый эш телдә белем алырлык? Бездә алар бер 5 укытучыбыз бар. Ничә Һәм күбрәк кирәкмәс дә. Күбрәк кирәкмәс, чөнки балалар саны арта дисез. балалар саны арта. Ә менә инде рус телендә, татар телендә укытырлык укытучыларыбызны ихтыяҗыбыз булыр дип уйлыйм. Күпме бала булырга тиеш килә? Безнең һәрбер корпусыбызда, мәсәлән, һәрбер бинабызда, әгәр теге плановый наполняемосны алсак, 25 бала һәрбер класста 800 бала булачак. Һәрбер комплекста 32 класс. Димәк, барлыгы 96 класс комплекста һәм балаларның саны 2400. Әмма ләкин ул плановый наполняемость. Безнең кызганычка каршы Казан шартларында классларда 25 бала юк. Без күбрәк. 30-дан арта. Читтән керергә теләүчеләр шулай да. Безнең микрорайоныбыз ихтыяҗы, без мәсәлән, 1нче класска алган вакытта, менә шушы соңгы елларда гадәттә 220 бала ала иде 1нче классларга. Әмма ләкин микрорайон балаларының саны монда бер 70-80 бала. Калганнары ул инде безнең мәктәпкә теләген белдергән ата-аналар, алар башка микрорайоннардан. Шуңа күрә Казаныбызның башка районнардан да килү мөмкинлеге була. Бар тик үз теләкләрен белдерсеннәр, Тукай телендә сөйләшергә, Шекспир телен яхшырак белергә, һәм инде әлбәттә рус телен дә онытмаска, һәм аны да яхшы үзләштерергә. Башлангычтан соң 5нче сыйныфка килергә теләсәләр. Менә полингвальный мәктәптә шундый мөмкинлек булачак. Без иншалла 5нче класска тагын өстәмә 2 класс җыябыз шәһәр күләменнән балаларны чакырып инде. Шушы без укыткан стандартыбыз ул безнең сайтыбызда һәрбер ата-анага эленәчәк, алар аны өйрәнеп, үз балаларын мустакил рәвештә әзерләнү мөмкинлеге дә булыр дип уйлыйм аларда. Шуңа күрә 5нче класстан без тагын өстәмә 2 класс җыярбыз дип уйлыйм. Шуңа күрә шушы ерак яшәүче балалар өчен без инде мәктәп янында кампусны да булдырабыз. Әгәр дә мәсәлән Җумһуриядә безнең башка районнардан теләк белдерсә икән бала, без аны да кабул итәбез, аның өчен специаль бер интернат булачак. Димәк, ул атна арасында укый, инде шунбайнарын гаиләсе янына кайтып китә. Бу шунда Бандарин күрәмендә. Теләүчеләр бик күп булса шулай да конкурсны балаларның 5нче класска конкурсны ясый алабыз без закон буенча. Шуңа күрә анда бәлкем бик күп теләүчеләр булса, конкурсны да булдырырбыз. Инде 1нче класска кабул иткәндә конкурс һәм берни тестирование булырга тиеш түгел. Дәрләр хәзер тагын сорыйсы идем, менә кайбер ата-аналар кечкенәдән балаларга берничә тел өйрәтү, теге зыянлы дип саный инде, балаларның хаталы фикердер инде. Бу әлбәттә хаталы фикер. Чөнки хәзерге вакытта, мәсәлән, безнең дөнья күләмендә бик күп илләрдә, мәсәлән, чын мәгънәсендә билингвизм һәм полингвизм бар. Мәсәлән, шул Финляндиядә, анда безнең мәсәлән 2 дәүләт теле, фин теле һәм швед теле. Шведларның саны илләрендә 5%-тан ким. Әмма ләкин 5%-тан ким булуына карамастан, һәрбер кеше швед телендә өйрәнә. Инде гомумән алганда, анда инглиз телендә дә бөтенесе сөйләшә алырлык дәрәҗәдә дип уйлыйм. Анда мин инглиз телендә сөйләшә алмаган кешеләрне күргәнем юк. Бөтенесе инглиз телендә сөйләшә. Шул ук мәсәлән Каталония, Швейцария мәсәләсе, алар өчен күп телле ватандашлар. Алар бөтенесе берничә телдә сөйләшә. Икенчедән, телне өйрәнгән саен кешенең һәм баланың сәләте бары тик яхшыра миңа калса. Чөнки Гётеның сүзләре түгелдер инде бу, менә бер инглиз фәлсәфәче шулай әйтә. Үз телеңне аңлар өчен иң азыннан синең 2 тел белү ихтыяҗың бар. Ул чыннан да шулай.
bir tilde сөйләшкән кеше хәзерге вакытта үз-үзен бик мәхрүм иткән бер кешедер. Чөнки глобаль чорда яшәгән вакытта иң азыннан хәзер бит инде европейский портфолиодан таләпләреннән чыксак та, һәрбер кеше иң азыннан 2 чит телен белергә тиеш. Һәм аны берничек тә теге бер телдә сөйләшүче кеше 21 гасыр шартларына һәм таләпләренә туры килә дип күз алдына китереп булу мөмкин түгел. Хәзер без үч телдә укыткач имтиханнарны Безнең кызганычка каршы, бәлкем кызганычка да каршы түгелдер, дәүләт имтиханы бары тик рус телендә бирү мөмкинлеге бар. Әмма дә ләкин, мәсәлән, күп телдә белем алган бала өчен һәм дә татар телендә өйрәнгән бөтен дәресләрне бала өчен егене дәүләт имтиханын, мәсәлән, рус телендә бирү кыенлыгы бернинди юан. Ул уйлап чыгарылган мәсьәлә, шуңа күрә Субханалла татар гимназияларында егыларын матур итеп бирәләр һәм рейтингларын карасак, алар бер дә рус мәктәпләреннән ким түгел. Күбесе очракта аларның нәтиҗәләре югарырак була. Моны бераз күпертү дип саныйсызмы, правильно? Әйе, әлбәттә. Һәм бераз үзегез турында акырдан инде соңгы сорау. Сезнең Тимош Алипович 6 тел белә дип уйлыймы? Но ул бит тел белү дәрәҗәсе ул төрлечә була, әйме? Мәсәлән, мин беренчедән чит телләр факультетын бетергән укытучыбызның педагогический университетын бетергән. Минем, мәсәлән, һөнәрем буенча мин инглиз һәм гарәп теле белгече. Әмма дә ләкин, әлбәттә инде мин рус телендә сөйләшә алган кеше, татарча, туган телендә сөйләшүче, инглиз телендә bir 6 ел элек миндә үземдә бик зур ихтияҗ һәм ниндидер теләк туган иде төрек телен яхшы итеп үзләштерергә. Һәм мин аны бик шундый научный принципларга нигезләнеп өйрәндем. Һәм гомумән алганда хәзер кичен төрекчә китапларны укымасам, ничектер үземдә көнем әрәм булган дип саныйм. Һәм рәхәтләнеп төрекчә сөйләшәм һәм укыйм. Әлбәттә, мин үз вакытында мәктәптә француз телендә өйрәнгән кеше һәм аны тулаем дип сөйләшәм французча дип әйтә алмыйм, әмма дә ләкин кирәге килгән очракта je ne parle pas français très bien, бик яхшы сөйләшмәсәм дә сөйләшәм инде һәм аралаша алам. Һәм дә үз вакытында мин испан теленә дә зур игътибар иткәнем, шуңа күрә безнең мәктәптә Венесуэладан бер эшләүче укытучыбыз эшли. Шуңа күрә аның белән дә аның туган телендә аралашабыз без, испан телендә, чөнки уроки es un idioma muy precioso, чыннан да бик матур тел. Белмим ничә тел җыйгандыр анда. Но ләкин саф итеп теге бернинди сүзлексез, бөтен фразеологизмларын аңлап, матур итеп шушы телдә яза алырлык дәрәҗәдә ул миңа калса ул 4 тел. Рус, татар, инглиз һәм төрек телләре. Әлбәттә, менә хәзер Рамазан айларыбыз килә, теге гарәп теле буенча турында уйларга вакытыбыз булмаса да, әмма ләкин без инде һәрберебез ураза вакытында безнең төп бурычыбыз Коръәнне укып чыгарга. Аны укыган очракта син барыбер гарәп телендә кабатлыйсың. Һәм дә ул аны да онытмыйсың, димәк. Менә шулай бер 5-7 тел җыйладыр инде. Яхшы, рәхмәт сезгә. Без хәзер бит инде бу полилингвальный комплекс димәк төзибез пристрой. Әйе, өстәмә. Әмма ул пристрой дисәң кенә безнең мәктәбездән, хәзерге мәктәбездән 3 тапкыр зуррак була. Чөнки мәктәбезнең мәйданы 5600 метр, пристройның мәйданы 15 метр. 15 мең метр, шуңа күрә 3 тапкыр күбрәк була. Һәм аннан тыш яңадан бер бина. Әйе, Бендарин курамында полилингвальный мәктәп, комплексыбызның берне яткары итеп саныйм, һәм анда кампус, һәм дә инде балалар өчен шәһәр тыш ел дәверендә эшләүче өстәмә белем үзәге Арча районында. Татар информ 1990 елдан бирле татар һәм рус телләрендә яңалыклар әзерлибез. Компьютер, планшет, смартфонда. Яңалыклар, фикер, күзәтү.